Сұрау алу бір кетмесінен негедір бұл мәқалелер қойылған сәхифа страничка юққа шығарылған, удалена деп азылған. Бұл мүмкін хәл түгел. Чөнки сәхифа юққа шығарылса, ол кіші Фейсбукта тіркәлуден түсіп қала. Мәқалелер де Фейсбукта юққа шығарылмаған, олар барысы да архивта, әмма онда тіркәлген достарына кіріп оларны оқи ала. Меңа қаршы шахидлік берген кішілер бірсі де Фейсбукта менің достарым болып тұрмайлар. Демек, менің ондағы язмаларым білен де законлы жол білен таныша алмайлар. Олар сұрау алыр бекетмесінде менің Фейсбуктағы сәхифеме кірулерін танығанlar. Демек, олар аны жиміріп, хакерларша кіргенler. Бұл үзу оларға қаршы зинет ұшы ашылыра тиішлі ғамел. Шуны да ишигизге төшерәсем килә. Facebook матбугат чарасына кирмей. Ул ябык силтә. Анда бар тик рәсми рәвештә теркәлгән кешеләр генә керә ала. Минем Facebook'та теркәлгән дусларым арасында таралган язмаларым берничек тә публично тоткы явызлык тарату булып тормый. Үз фикеремне алар белән дә уртаклашу булып тора. Мин хәзер хөкем ителә торган бу ике язма башка матбугат чараларында дөнья күрмәде. Facebook'тагы 3 көндәлек битемдә минем үз фикерләремне әйтергә тулы хакым бар. Кемдер бу язмаларны алга таба кайдадыр файдаланган икән, бу инде аның эше, аның да моңа хакы бар. Кеше хукукларын яклау конвенциясының 10-нчы статьясы, Россия Федерация Конституциясының 29-нчы статьясы буенча һәр кемгә фикер һәм сүз иреге гарантиялана. Шулай ук мәгълүмат тарату иреге дә рөхсәт ителә. Моңа өстәп, Россия Федерациясының югары суды пленумы 2005 елның 24 февралендән түбәндәге карарны чыгара, 3-нче номерлы. В соответствии со статьей 10 Конвенции о защите прав человека и основных свобод и статьей 29 Конституции Российской Федерации, гарантирующей каждому право на свободу мысли и слова, а также на свободу массовой информации, позиции Европейского суда по правам человека при рассмотрении дел о защите чести, достоинства и деловой репутации, судам следует различать имеющие место утверждения о фактах, соответствующих действительности, которых можно проверить, и оценочные суждения, мнения, убеждения, которые не являются предметом судебной защиты в порядке статьи 152 Гражданского кодекса Российской Федерации, поскольку являются выражением субъективного мнения из взгляда ответчика, не могут быть проверены на предмет соответствия их действительности. Судам следует иметь в виду, что в соответствии со статьями 3 и 4 Декларации о свободе политической дискуссии в СМИ, принятой 12 февраля 2004 года на 872 заседании Комитета министров Совета Европы, политические деятели, стремящиеся заручиться общественным мнением, тем самым соглашаются стать объектом общественной политической дискуссии и критики в СМИ. Государственные должностные лица могут быть подвергнуты критике в СМИ в отношении того, как они исполняют свои обязанности, поскольку это необходимо для обеспечения гласного и ответственного исполнения ими своих полномочий. Шулай булгач, минем җитәкчеләрне, дәүләт структураларында, хукук саклау органнарында эшләүчеләрне тәнкыйтьләүдә җинаять була алмый, хәбәрдарлык гласность билгесе булып тора. Хәзер ул мәкаләләргә аерым конкрет тукталабыз. Йырткычлар һәм корбаннар дип аталган мәкаләмне мин 22 февральдә Фейсбукка куйганмын. Ул соңгы 10 ел вакыт ичендә Татарстанда мөселманнарга каршы алып барылган геноцид сәясәте турында фактлар белән һәм хаксызга төрмәләргә утыртылган мөселман татарларның исем фамилияләрен күрсәтеп язылган. Мәкалә түбәндәгечә башлана, цитаты башлана. Татарстанда һәр кем мөселманнарны кулга алалар, тинтиләр, эзәрлеклиләр, төрмәләргә ябалар, кыйныйлар, гарип калдыралар. Һәм бу явызлыклар дәүләт исеменнән полиция, ФСБ тикшерү комитеты, прокуратура судлар тарафыннан башкарыла. 21 гасыр башында Татарстанда тыныч алып барган бер гаепсез мөселманнарга каршы дәүләт тарафыннан геноцид гамәлләре кылына, юк итү сәясәте алып барыла. Татарстан җитәкчелеге бу явызлыкларга күз йома яки жазалаучылар белән берләшеп, мөселманнарның үзләрен гаепләү юлына басты. Дәүләт карамагындагы мәгълүматлар аша кулга алынган һәм хөкем ителгән мөселманнар турында ялган информация таратыла. Алар явызлык чыганак итеп күрсәтелә. Нәтиҗәдә халык та җәберләнгән мөселманнар язмышына карата битарафлык күрсәтә. Аларны яклау юлына басмый. Бар тик бер төркем хукук яклаучыларына Татарстанда мөселманнарга каршы кылынган явызлыклар, җәбер зулымнар турында дөньяга хәбәр чыгарды. Хәзер аларның үзләрен изәрлекләр һәм хөкем итәргә җыеналар. Цитата тамам. Шушы юллар өчен мине дәүләт структураларының дәрәҗәсен төшерүдә гаеплиләр. Әмма бу мөселманнарны үлем хәленә китергәнче, гарип калдырганчы, базар патваларында бандитлар түгел,
Систай, Чаллы шәһәрләренең полиция бүлекләрендә, СИЗОларда, ИВСларда көч структурасы вәкилләре кыйнаган бит. Минем мәкаләдә бу хакта кыйналучы мөселманнарның үз күрсәтмәләре, якыннарның сөйләгәннәре бар. 2013 елның ахырында ширкәүләргә ут төрттеләр дип, Түбән Кама нефтехим заводын шаккатырга теләделәр дип, дистәләгән Систай мөселман җыеп алдылар. Аларны Түбән Кама полиция бүлегендә йырткычларча кыйнадылар. Алар эшләмәгән җинаятьне үз өсләренә алдырырга тырыштылар. Мәкаләмдә язылганча, цитата: "Әйтик, 4 декабрь көнне Систай шәһәрендә кулга алынган Рафаил Зариповны Түбән Кама изоляторында битлек кигән полиция тикшерүчеләре эшлектән чыгарганчы кыйныйлар. Җинес әгъзасына тук җибәреп җаталыйлар. Өстенә сикереп умырткасын тындыралар. Тибеп, сидеп капчыгын шатлаталар. Шулай газаплап, чиркәү яндыруны һәм ракетларны өстенә алуны таләп итәләр. Hukuk саклаучылар тарафыннан йырткычларча кыйналган һәм үлем хәленә җиткән 30 яшьлек Рафаил Зариповны Түбән Кама больницасына салырга мәҗбүр булалар. Ул анда узак вакыт реанимациядә ята. Аның белән бергә Систайда кулга алынган Галиев Алмаз, Маркянов Михаил, Шайдуллин Рәис, Сабиров Марат, Ситтиков Айрат һәм башка мөселманнар да hukuk саклаучылар тарафыннан йырткычларча кыйнала. Аларны да шулай җинес әгъзаларына туклар җибәреп газаплап, чиркәү яндыруны үз эшләренә алуны таләп итәләр. Эш хәтта шуңа барып җитә. Бу йырткычлар бер мөселман тоткынның җинес әгъзасын кисеп алалар һәм моны аның үзенә сылтап калдыралар. Тарих адәм баласына карата кылынган бу кадәр явызлыкны, бу кадәр түбәнлекне һәм вахшилекне белми. Хәтта Гитлер гестапочылар да ир-атларның җинес әгъзаларын кисеп алмаган. Явызлыклары дөньяга чыкмасын дип, бу тоткыннар янына узак вакытлар, хәтта адвокатларын да кертмиләр. Бу мөселманнарны кыйнап, яшереп, шәһәрдән шәһәргә күчерәләр һәм терроризмда гаепләү белдерәләр. Цитата тамам. Мин бу хәлләр турында ишетүгә 2013 елның 13 декабрендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка ачык хат яздым. Ул татар матбугатында басылып чыкты. Шулай ук бу вакыйгалар турында бөтен дөнья татар конгрессы минбәреннән сөйләдем. Түгәрәк өстәлләрдә чыгыш ясадым. Күп санлы интервьюлар бирдем. Башка хукук яклаучылар белән бергә Татарстанның хукук яклау буенча вәкиллегендә булдым. Мөселман татарлар белән бергә Казанда, Чаллыда, Түбән Камада митинг-пикетлар уздырдык. Аннан соң да Татарстан президентына кат мөрәҗәгать иттем. Йырткычлар һәм корбаннар мәкаләсен язуымның һәм төрле оешмаларга кат мөрәҗәгать итүемнең сәбәбе бер генә иде. Нахакка рәнҗетелгән, кыйналган, гарип калдырылган, төрмә изоляторында суд көтеп яткан мөселманнарга ярдәм итү. Бары тик ярдәм итү. Әгәр минем ниндидер явыз ниятләрем булса, мин кешегә ярдәм итәм дип утка ташланыр идемме? Мөселманның туганы диелгән Коръәндә. Мөселманнар бер тән, бер организм ки, әгәр берәрсенең берәр урыны авырса, башкаларының да бөтен җире авырта диелгән хәдистә. Мин дә бу мөселман егетләрен бик кызгандым. Алар өчен газапланудан җаным өзгәләнде. Нишләргә дә белмәдем. Мин язучы, тарихчы, җәмәгать эшлеклесе, фикерләремне туплап, шушы мәкаләне яздым һәм Фейсбукка куйдым. Уй хәсрәтләремне Фейсбуктагы дусларым белән дә уртаклаштым. Мин бу кыерсытылган мөселманнарны Аллаһ ризалыгы өчен якладым. Гаделлек үскә чыксын өчен үз сүземне әйттем. Бу мәкаләмне явыз хакимнәргә үз вакытында әйткән хак сүз зихатка тиң дигән хәдисне истә тотып яздым. Еллар үткәч, бәлки минем сүзләремнең хаклыгы расланыр. Сталин палачларының да бөтен явызлыклары хәзер ачыла бит. Һәм ул вакытта хөкем каршында мин түгел, ул гаепсез мөселманнар да түгел, аларны нахакка җәберләгән һәм хөкем иткән палачлар басып торачак. Иншааллах. Инде икенче язмага күчик. Милли Мәҗлеснең Украина һәм Крымда барган хәлләргә карата ясаган белдерүе 27 февральдә Фейсбукка куелган. Анда рәис буларак минем имзам тора. Анда булай диелгән. Цитата: "Әйге, бүген Россия Крымны Украинадан тартып алып, үзенә куру өчен барысын да эшләргә җыена. Крым ярым утравына инде Россия коралын һәм гаскәрләрен китерә башладылар. Әмма бу зур сугыш дигән сүз. Россия үзенең Украинага каршы мәкерле планнарын Рөстәм Миңнеханов һәм Рамзан Кадиров кебек милли курчаклары ашада тормышка ашырырга җыена. Патша заманында Крым татарларына каршы сугышка Идел Урал татарларын җибәргән кебек, хәзер дә безне капма-каршы куярга җыеналар. Әмма бу барып чыкмаячак. Без Идел Урал татарлары, үзләренең азатлыклары өчен көрәшкән украиннар, Крым татарлары янында бәйсез Украиналыклы булачакбыз. Исегезгә төшерәбез. Бу белдерү әле Россия Крымны басып алганча, Крым Украина дәүләте составында булганда ясалган. Я әйтегез,
Мында нинди ялган сүз, ялгыр фикер бар. Россия Крымга гаскәрен кертеп тутырды. Аннан күз бияусен берничә көн эчендә референдум уенын оештырдылар. Ул арада Россия Крымны үзенең бер өлеше дип игълан итте. Әйе, бу мәкерле эшләрдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Чечня җитәкчесе Рамзан Кадиров кебек милли курчак лидерларында файдаландылар. Һәрберсе үз эшен башкарды. Әйе, Крым татарларын Россияга аударырга дип Казаннан зур делегациялар барды. Аларның башында старлы чекистлар Әсгать Сафаров һәм Рөстәм Кайнетдинов тордылар. Беренчесе Татарстан президенты аппараты җитәкчесе, икенчесе дә шунда эшли. Әсгать Сафаровның биографиясеннән күренгәнчә, ул ФСБ академиясын тамамлаган, Рөстәм Кайнетдинов КГБ штатта турып эшләде. Аларны старлы чекистлар дип әйтү, мыскыл итү булып торамы, әллә дәүләт сирен ачуга керәме? Мондай очракта үз фикеребезне кешеләргә җиткерергә, бигрәк тә авыр хәлдә калып барган Крым татарларын кисәтергә без тиеш идек. Кызганычка каршы, безнең кисәтүләребез барысы да дөрескә чыкты. Россия Крымны басып алганнан соң, Крым татарларына, мөселманнарга карата Татарстандагы кебек эзәрлекләүләр, репрессиялар башланды. Аларның өйләрендә тинтүләр китте. Минемчә, айлар инде Крым татарларын кулга алулар, штрафлар, янаулар, хукукларын кысулар һәм бузулар дәвам итә. Хәтта хукук саклау органнары шуңа барып җиттеләр ки, Крым татарларының лидерлары Мустафа Җәмилев һәм Рифат Чубаровны Крымга кертми башладылар. Бу 1944 елгы Сталин геноцидыннан нәрсәсе белән аерыла? Инде шушы дөреслекне әйтүчеләрне суд башына бастырдылар. Югыйсә халыкара трибуналларда шушы геноцидны һәм репрессияларны китереп чыгаручыларны хөкем итәргә кирәк бит. Әйе, мин бүгендә Крымның төп хуҗасы булган Крым татарлары һәм үз иреге дәүләт бөтенлеге өчен көрәшүче Украина ягында. Нәкъ ул вакытта милли мәҗлес белдерүендә әйтелгән сүзләрне бүген дә кабатлыйм. Киләчәктә дә әйтәчәкмен. Цитата: Украинада айлар буенча барган мәйдан көрәшендә халыкның һәм хаклыкның җиңеп чыгуы безне, Идел Урал татарларын чиксез шатландырды. Украин халкы үзенең азатлыгы, дәүләт бәйсезлеге, демократия өчен гомерендә кызганмавына бөтен дөнья шаһит булды. Россия һәм аның җирле ялчылары тарафыннан нинди генә мәкерлектәр эшләнсә дә, азатлыкка омтылыш барысыннан да өстен булып чыкты. Без синең белән горурланабыз, Украин халкы. Сиңа теләктәшлек белдерәбез. Бәйсезлек өчен көрәштә сине үрнәк итеп куябыз. Бәхетле бул Украина, бәйсез бул Украина. Азатлык өчен көрәштә бергә булып Украин дуслар һәм Крым татарлары милләттәшләр. Цитата тамам. Элек тә әйттем, хәзер дә кабатлыйм. Украина ул мөстәкыйль бәйсез дәүләт. Аның үзенең эчке эшләрен һәм тышкы сәясәтен ул үзе билгели. Россиянең монда бернинди катнашы булырга тиеш түгел. Әмма империяның хутыру шире белән агуланган Россия Крым белән генә туктап калмады. Минемчә, айлар инде Украинадан Донбасс төбәген аерып алу өчен сугыша. Украинада аның дәүләт бөтенлеген җимерү өчен Россия армиясе сугышканлыгын бөтен дөнья белә. Россия җитәкчелегенең һаман ялганлавына бөтен дөнья нәфрәтләнә. Үзендә федерация принципларын саклый алмаган, сакларга да теләмәгән Россия Украинада 200 канлы сәясәт алып бара. Шул ук вакытта Россиядә яшәгән рус булмаган халыкларның милли һәм дини хукукларын аяк астына салып таптый. Тел, дин дигәннәрне төрмәләрдә черетә, суд юлларында йөртә. Мине Россиянең дәүләт куркынычсызлыгына, конституцион строй нигезләренә каршы җинаять кылуда гаеплиләр. Әгәр бу илнең нигезләрен 64 яшьлек бер татар хатыны җимерә ала икән, ул ил инде юк. Ул сирек төртмичә дә аварга тора. Гаделлек, иман, дөрестлек булмаган илнең киләчәге юк. Бер гаепсез кешеләрне йырткычларча җәзалаган, үз халкын төрмәләрдә череткән илнең яшәргә хакы юк. Бу илне мин түгел, үзенең бөтен дөньяга карата алып барган явызларча сәясәте белән хакимият үзе җимерә. Ә без шушы ачык хакыйкатьне аларның күзләренә карап әйтүчеләр, шуның өчен империя суды каршында басып торабыз. Дөрестлек өчен хөкем ителәбез. Бу ил, бу дәүләт мине, ягъни Фәүзия Бәйрәмованы, татар халкының хукукларын, җәберләнгән мөселманнар яклаганым өчен, милләт бәйсезлеге һәм дәүләтчеллекне торгызуда эзлекле көрәшкәнем өчен, һәр мәсьәләдә үз гадел фикерем, позициям булганым өчен, мөселман татар булганым өчен эзәрлеклеләр һәм хөкем итәргә телиләр. Күпне күргән һәм кичергән татар халкы моңа юл куймаска тиеш. Гасырлар буе милләтебезне юкка чыгару өчен көрәшкән бу илдән, аның мәхкәмәсеннән мин рәхим шәфкать көтмим, алардан аны сорамыйм да.
Min bari tик Allah'ı Teala'dan yardım süreyim. Ne bolsa da sabırlık süreyim. Milletime ise bu iblis ilinden kurtulup beysiz hem bakitle yaşamını dileyim. Amin. Allahu Ekber.